Аңыла минем йөрәгемне, нигә аны син елатасың? Күзләреңә яшьләр тулды, ничек син аны аңлатасың? Күзләреңне карлар күмде, оныткансыңдыр дисеңме әллә? Бураннарның көче җитмәс мәхәббәтемне сүндерергә. Юк, юк, ташлап китмә син, калдырма мине ялгызым. Көт, көт, барыбер киләм мин, яши алмыйм мин бер үзем. Юк, юк, ташлап китмә син, калдырма мине ялгызым. Көт, көт, барыбер киләм мин, яши алмыйм мин бер үзем. Аңла мине